Тукай китабы. Мин Тукайны укып уйга калам. Берни үзгәрмәгән. Шул ук чор. Ачлык тоткан милләттәшләремнең авызында һаман бер үк җыр. Дөнья үзгәртергә теләүчеләр тик үзләре генә үзгәргән. Шагыйрьләргә туры карый алмыйм. Тукай моңа агар күзләрдән. Тукай багып ачык көләр сыман бездән кычкырып, һәм ютәлләр ил ютәле белән бетәбез бит диеп тончыгып. Шул ук хәлләр берни үзгәрмәгән. Шул ук гасыр, дәвер, шул ук чор. Хурлыгыңа түзә алмаганнан ни яшагыз шунда? Ни кычкыр? Бар да шул ук. Шул ук дошманнар да, сатлыклары, дусты, куштаны, татар акылы төштән сыңдыр, әмма узып бара сыман төш чагы. Узып бара сыман гомер аты. Дилбегәсе бездә түгеллә. Шагыйрьләргә туры карый алмыйм. Күзләрендә Тукай күренә. Тукай китапларын укыймын да сүгенепләр килә куясы. Дөнья матур, такташ әйткән сыман. Фахиш бары кеше дөньясы. Алда ята Тукай китаплары һәм башкалар. Шул ук чор. Шагыйрьләрне укыйм, шигырь язам. Артта үзгәрешсез 5 гасыр.